Мәскәүдә Рәсәй Федерацияһында тел сәясәте форумы үтте. Ниндәй мәсьәләләр каралды һәм Рәсәйнең бүген тел сәясәте ничек билдәләнә? Бүген ошо хакта һөйләшәбез, һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсем Әйштанова, программабызның кунагы Башкортостандың Мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Азат Батыршин. Һаумыгыз, Азат Фәрит. Шулай итеп, форумда катнашып кайттыгыз. Бу максаты ниндәйрәк программа булды, шул хакта кыскасы һөйләп үтәгез инде. Буладнала біз сәйәсәт форумда катнаштык. Беренчедән без мотлак үзебезгә максат куеп бардык. Тел икенче регионнарның тәҗрибәһен карарга, әлбәттә, һәм уларның мондый юнәлештә эшне апару һәм үзебезнең тәҗрибәбез белән бүлешергә хөкүмәт килештеребезне апардык. Безнең менән делегация составында вәкиле булып Бадаранов Шамилович булды һәм уның доклады булды. Безнең гомумән республикала үткән төрле юнәлештәр буенча бында югары уку йортлары, мәктәп булганмы һәм башлангыч төрле юнәлештәр буенча уның сыгышы хикмәтле булды. Бұл сыгыштарга без айрым тукталып үтербез һәм башка төбәкләрнең дә тәҗрибәһенә килгәндә, шулай да дөйем пленар ултырыш булган бит инде форумда һәм менә бу пленар ултырышта төп игътибар нимәгә бирелде? Төп игътибар әйтеп киттем, тел. Әлбәттә, безнең төп максат форумның аснапта атамаһына караганда тел, чөнки төрле регионнарда телләр буенча хәл төрлесе бар. Ондай регионнар безнең Рәсәй Федерациясында кайсы бер телләр бүтү баралар һәм тулыгынча һөйләшмәйләр регионнарда. Шул мәсьәләләрдә кузгаттылар. Ондай регионнар бар. Тел проблемаһы уларда нык тора. Шуга улар үзләренең мөнәсәбәтләре белән бүлештеләр, юнәлештәре белән бүлештеләр. Һәм әлбәттә модераторлар безнең телгә алынган ошо төп максат менән чыгышалар. Төрле проблематикалар күтәрделәр. Һәм бuna башка төбәкләрнең дә ниндәйдер тәҗрибәләрен өйрәнү тегәнегез. Кайсы төбәкләрнең тәҗрибәһе айрыса кызыклы булды һәм уларны Башкортстанда кулланып булыр инеме? Үзебезгә без язып алдык. Мәсәлән, Мария институты спикерлары, докторлары безгә үзләренең юнәлешләрен үткәрделәр. Онда калган телде авылларга йөреп, калаларга йөреп, ошо телдәрне инде тел юнәлеше буенча, мәсәлән, шул методика без хәзергә сакырганыгызда кунакка без үзебезнең әсбаптар турында һөйләгән, шул әсбаптар QR-кодтар, шул бөтәбездә ошо юнәлештә дөрес барабыз дип уйланык. Шул балаларга кызыклы булган, мәсәлән, безгә без тәҗрибә охшаны, үзебезгә язып та алды, тыңлап та утырдык, кызык хамакта күренә, кыен хамакта күренә. Мәсәлән, Яндекс Такси. Бөтәһендә телефонда приложение бар. Бер регион бөтәһендә кулланып, безгә бер регионда башкорт телендәге форматын күрәттеләр. Улар Яндекс Такси менән һөйләшеп, ошонда үзләренең телендә, үзләренең туган телендә платформа эшләгәннәр һәм таксилар китеп барганда ла безгә күрәттеләр бер хүрәт. Шул такси китеп бара, башкортча үзебезнең телдә һөйләм. Уларның туган телендә апара. Шуга бер ошондай тәҗрибә кызык булды. Мәктәптәргә килгәндә безнең әсбаптар кайсы бер юнәлештә һәйбәтрәк дип үземә уйлап куйдым һәм кайсы бердән язып алдык үзебезгә. Бuna безнең тәҗрибә турындагы сыгышты ничек кабул иттеләр? Һораулар кызыклы булдымы? Безнең тәҗрибә буенча, Азат Шамиловның сыгышы буенча һораулар бик күп булды. Чөнки без үзебезнең тәҗрибәбездә грант юнәлешен, безнең туган телләргә юнәлтелгән гранттар һәм башкорт, татар, удмурт, мари телләренә ниндәй финанс бүленә, нинди юнәлештә һәм конкурслар елына бүленә мөлхәтле күләмле акча безгә шу һорауларда бирделәр. Һәм безнең управление турында һөйләнек, үзебезнең милли мәгариф управление турында һәм үзебезнең юнәлеш турында, асылган эшләр турында һөйләнек һәм гомумән безгә һораулар күп булды. Айрыса кайһылары кызыклы булды? Мәсәлән, гранттар буенча бул нинди указга ярашлы дигән һораулар да булды. Безнең башкорт Ягъни ул бик кызыккандырды булды тәҗрибә димәк. Башкортстан башлыгы указы буенча без уларга методик рекомендациялар бирдек һәм үзгә кунакка сакырдык кайсы бер спикерләрдә шундый һораулар биргән һәм ошо республикала ошондый игътибар булуына һәм ошондый күләмле акча бүленгәне бөтенләй кызыклы булды һәм безгә Мария институтынан Удмурт итәкчеләре делегацияның безгә һораулар бирделәр.
Һәм бына ошондай форумдарның тагыла бер әһәмияте ул Башкортстан вәкилләре касандар Осетияга барып полилингваль мәктәпләрнең тәҗрибәһен өйрәнеп кайткайны. Хәзер инде Башкортстан үзендә байтак кына берничә мәктәп асылды һәм 24 елга тиклем 10 мәктәп асу күз уңында тотыла. Бына елдан ашу эшләнә бу мәктәпләр, полилингваль мәктәпләр. Тәҗрибә уңышлы булдымы һәдән карамакка? Бұл Осетия турында айтып кеткәс, мен делегация составында булдым. Без һөйләп китәргә кирәк, ике мәктәптә каранык, ике мәктәп һәм балалар бакчаларын каранык. Һәр бер регионның беренчесенә үзенең үзенчәлеге бар. Ниндидер әсбаптар бездә куллану булмай, уларда куллану булмай. Ниндидер тәҗрибәне, методиканы бездә куллану булмай. Уларның тәҗрибә, мәсәлән, беренче класстан алып китә. Безнең беренче класстан балаларга башкорт теле, рус теле, урыс теле, татар теле укырга мөмкинлек бар һәм безнең бар. Онда сәгатьләр күбрәк, кайһы сәгатьләр юк дигәндә була. Шуңа үзенчәлекләрен карап, полилингваль юнәлештә билингваль дигән күренеш бар. Әлбәттә, бер үк предметты ике телдә апару. Шуңа бер тәҗрибәне без йыеп, үзебезнең гомумән бер концепция эшләнә. Шул концепция буенча безнең полилингваль мәктәпләр эшләп китте. Дөрес әйттегез, бездә тагыла 10 полилингваль мәктәп асыласак, әлегә 4 мәктәп эшләп килә, 4 мәктәптең тәҗрибәһе һәм мәктәпкә ата-әсәләрнең карашы һәм улар мәктәпкә балаларын биргеләре килә. Шу беренче класстан алып башкорт һәм инглиз телен укыйлар. 5нче класстан алып улардан телде өйрәнергә күбрәк сәгать бүленә һәм инглиз теле булһын, икенче сит теле булһын, дәресләр укыла һәм тәҗрибәне гомумән әйткәндә беренче, икенче ел эшләгән тәҗрибә буенча әлегә һәйбәт. Эшләгән эшләр күп. Безнең полилингваль мәктәпләр буенча Нефтекамала әле татар телендә асылды һәм татар телен тәҗрибәһе бер ел банда эшләп киләләр һәм гомумән ата-әсәләрдән мен һөйләшеп, ВКС форматында ла үткәреп, мәктәпләр һөйләшеп, ата-әсәләр һөйләшеп, форум үзебездә 2 форум үтте, ата-әсәләр форумы үтте һәм безнең директорлар форумы үтте. Унда без бүлештек һәм ошо тагын инде юнәлеш асла безнең Бишбүләк районында аңлашма һәм тагы бер полилингваль мәктәп асыла. Һәм әйткәндә, бундай тәҗрибә, шундай күп теллелек, башка күп телләрдә дәүләт кимәлендә яклау һәм шундай гимназиялар, мәктәпләр астыру, ул Россиянең башка төбәкләрендә тагы бармы бундай тәҗрибә? Тәҗрибәгә килгәндә без әйтеп киттек, Осетия юнәлешендә, онда үзләренең туган теленә һәм инглиз телен беренче телдә шулай. Инглиз телен укырга юнәлеш зур алынган. Безнең күрше төбәк Татарстанда беренче полилингваль мәктәптәр, Осетияла полилингваль мәктәптәр буенча без үзебезгә язып алдык. Сәмилә миңа карап полилингваль мәктәп турында әйткән, ике генә үз әйттек һәм ул тәҗрибәне кайсы бер регионнар белмәйдер. Бер һорау бирделәр. Безгә полилингваль мәктәптәр юнәлеше нык кызык. Хәзер ошондый турыла ошондый форумдар үтмәйме? Конференциялар һәм катнашырга теләп белдерәләр димәк. Үзебезгә шул февраль, апрель без полилингваль мәктәпләр буенча бер форум үткәрәбез һәм форумга ошо Мәскәүдә булган кунактарды үзебезгә сакырып, ошо юнәлештә тагыла бер мәсәлән һәйбәт әйткәндә бәхәс корылды дип уйлыйм. Гомумән бу Балтик республика кимәлендә генә форум булмаячак, димәк, Россия кимәлендәге форум булырга тиеш, чөнки барлык полилингваль мәктәпләрдә ев алһагыз, Россиядә эшләгән үзе бер тәҗрибә, уртаклашу мәйданчыгы булырга тиеш. Һәм полилингваль мәктәп дигәндә бына телләрдә өйрәнү тинек, әмма ул бит бары тик гуманитар юнәлештәге гимназиялар гына түгел. Ниндәй юнәлештәр буенча эшләй алар? Шул ук полилингваль мәктәпләргә килгәндә безнең күп профильле полилингваль мәктәп дип атала, күп профильле математика, физика, химия предметлары буенча булганда, әлбәттә без дәүләт имтиханын бер телдә бирәбез, рус телендә бирәбез. Шуңа күрә лә 5нче класстан мәсәлән математикага булганмы, физика, химия булганмы, языковой, русча әйткәндә языковой глоссарий дип өйрәтәбез, тырнагысында әйтеп. Балаларга күбрәк терминдар бирәләр һәм балалар термин аша инглиз телен, немец теле булганмы, француз теле булганмы, шу күбрәк үзләштерә һәм бер декада алып, полугодие дип алһак, быдан бер укып үткән бер сирикте алһак, сириктең адагында ошо күпме нисә бала үзенең камиллаштырган белемен шул тикшерәбез балалар менән. Демәк, бу балаларның үзләренә лә кызык, хатта үтелгән юлды һәм алынган белемдең һөзүмтәһен күрү. Балаларга Дөйм алганда форумга әйләнеп кайтканда тагы бер тапкыр тел сәясәтендә ниндәй аңгай күренештәр бар хәзер Россиядә? Аңгай күренештәргә килгәндә, безнең спикерлар, модераторлар ошо үзебезнең туган
телдә башлаган эшләрдә туктатмаска һәм шундай форумдар ай һайын булһын дигән тәкъдим менән бөтәле сыгышаһынлар. Чөнки һәрбер регионның, әйтеп киттем, үзенең үзенчәлеге бар. Һәм үзенең юнәлештәре бар, үзенең ягы методикалар бар, шул әсбаптар бар һәм улар белән бүлешергә кирәк һәм шулай бергә камиллашып туган телләрне бетермәскә дигән максат менән. Ягъни ул кадимге ниндидер ултырыш йылышкына форматында үтмәй, тәҗрибә уртаклашу мәйдансыгы булып тора. Иң төп юкмәткеһе тәҗрибә уртаклашу дип мин үземә язып алып кайттым. Төрле юнәлештәр буенча үзебезнең дәште саккына икенче юнәлешкә борылып карарга дип уйлап утырабыз. Хәзер димәк артабан республикадагы хезмәттәшләрегезгә yetkерергә бул тәҗрибәне. Әлбәттә, беренчедән безгә yetkерергә кирәк мәктәпләргә, укытучыларга, укытучылар мәгълүм эштә апарып, ошо тагы бер икенче форумга үзебезнең яңа методикалар белән барырга, яңа эшләр белән барырга дип уйлыйм. Зур рәхмәт сезгә әңгәмәгез өчен, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп, сезгә республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идаралыгы итәкчесе Азат Батыршин белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт, һау булыгыз.